эле сандугач сайрый, нинди матурлык. Денизи жей өтүп бара, сандугачлар сайраудан токтады инде. Илсие, алай демеле, сайрый, көңүл дегени сайрый. Кызлар, 1 августта көңүл радиосунун туган күнү болду. Хәтер күп бүләкләр өләштеләр. Сез элекке Чачалы шәһәренең күңел радиосын тыңлыйсыз. Көн дәвамында күңел радиосын тыңлаучыларыбыз, эстрада йолдызлары күңел радиосын туган көне белән котлый. Безгә хәзер Гөлназ Сираева ашыга, әле ул яңа гына менә машинадан шылтыратты, хәзер килеп җитәм диде, без аны көтеп калабыз. Менә шулай, күңел радиосына иртәдән бирле дуслары килә. Бүген алар котлаулар кабул итә. Күңелгә 14 яшь. Сәлам. Күңелле инде, шын күңелдән туган көне белән котлыйм. Бәйрәм белән һәммәбезне дә инде үзебезнең бөтенебезнең дә бәйрәм бит инде бу. Гөлназ Сираева башкаруында ул безгә күчтәнә җитеп туган көн уңайыннан бүләк итеп алып килгән җырын тыңлап үтәбез. Зифан Агаева иҗат иткән җыр "Минем өчен тугансың" бит. Минем өчен тугансың бит, иң кадерлем дөньяда. Бигрәкләрдә кыен миңа, кыен микән сиңа да. Югалткач кына аңладым, синсез ата таңнарым. Югалткач кына аңладым, синсез яши алмавым. 5110 көн эфирда. Әлеге вакыт эчендә күңел үзенә күпме дуслар тапкан. Намазлык бүләк иткән, хәлдән кайткан, булса да. Җырчымы ул, я булмаса гади тыңлаучымы, һәр кайсын биредә җыр моңга булган мәхәббәт берләштерә. Аларны бер дулкынга кили. Күңелдән башка бер дә яшәмим, күңелдә яшәмим. Сезнең белән бергә калырга язсын, бергә картаярга язсын. Сез әле яшь, сезгә уңышлар. Кайбер үзгәрешләрне безнең тыңлаучылар инде бүгеннән үк һичшиксез сизәрләр. Әгәр дә игътибар белән күңел радиосын тыңласалар. Һәм тагын бер зур яңалыгыбыз, тиздән интернет челтәрендә күңел радиосының махсус сайты да эшли башлаячак. Безне яратып тыңлаучылар күңел радио.ру сайтында безне һичшиксез табарлар. Иртәнге 7дән төнге 11гә кадәр эфирда танылган 50 җырчы йолдызлы марафонда катнашты. Күңел күгән якты булсын, болытлар капламасын, бәхетле йөзеңә карап, гел килә шатланасың. Алтын балык, сөйгәнемә барчы алып, алтын балык. Хөрмәтле хатын-кызлар, мин сезгә теләр идем иң беренче чиратта бу тормышта яратылып яшәүегезне. Сезнең янәшегездә һәр вакыт тугры, ышанычлы кешегез булсын. Сөеп, сөйлеп, һәм дә янә үзегез дә яратып яшәргә насыйп итсен сезгә.